Әйт әле, Настя, ашарга каян аласың? Ачыктан-ачык соравымны гафу ит. Кофе, пирожки, котьи исле мае. Син мине, кадерләткәем, иң кыен чакта ташлап киттең. Миңа ничек яшәргә икәнен әйтеп калдырмадың. Ә хәзер нигә сорап торган буласың? Әгәр сине фамилия атап төшмәү һәм горурлык тойгысы борчый икән, белеп тор, минем төп капиталым әдәплелек. Вакытында әйбәт кенә кияүгә чыгып калырга телим. Кая, кайту хөрмәтенә үзеңне бер үбим әле. Акылың да, холыкың да минеке. Кирәкми, әткәй. Туганлык хисләре бер читтә торып торсын. Акылсыз! Син нәрсә, мине әтием дип танымыйсыңмыни? Сагынмадыңмыни? Сагынмадым бугай. Хыялымда мин сине яратам, әмма тормышта без төрле дөнья кешеләре. Исеңдә тот, мин, мәсәлән, Казан вокзалында идән себерүче булып эшләдем. Балакаем минем. Ә син бит Гвоздилин миллионнарыннан балакаеңа өлеш чыгара ала идең. Әнә, пирожкилар да килеп җитте. Күрдек инде, күрдек. Аллага шөкер, татыдык. Үзеңне үзең тота белсәң, нәфесеңә кеше төсле хуҗа була белсәң, андыйлар да бездә торырлар иде. Икесен бит чыдамымнан чыгып, куып чыгардым. Берсе сине аптыраткач, үзе чыгып китте. Эй, нәрсә инде сөйләнеп торырга? Нахак сөйлисең, Галимә. Нахак сөйлисең, җаным, гөнаһлы буласың. Ну, Җаным шикелле якын күргән хәләл хатыным барында әллә нинди асрауларга күз тотып йөрергә әллә син мине Мәҗнүн дип белдеңме? Нахак сөйлисең, Галимә, гөнаһлы буласың. Нахак ди бит әле. Үз күзләрем белән күргән эш ләбаса. Наташаны кочаклап ятканда өстегезгә килеп чыктым ләбаса. Шул буламы инде нахак? Канымны бозма, зинһар. Ачуымнан әллә ниләр әйттерерсең. Кайсы? Теге зур битле марҗа кызын әйтәсеңме? Ансында аның Галимә, дөресен генә әйткәндә, шайтан вәсвәсәсе белән булган эш каразан. Ул вакытта теге мәлгун, бәдбәхет шайтан иблис коткысына дучар булган иде. Шул бәдбәхет аздырды, йөзе кара нәрсә. Юкса, ул турыда Галимә үземнең һич кенә дә гаебем юк, караса. Ә теге Маруся белән нәрсә иде? Кунак килгән икән. Нихәл, Мөршидә? Ару әле. Килен, самавыр өстәлдә бар, чәй эчеп ал. Ярый, әнкәй. Моның белән ничек торасыз? Эт белән мәче кебек. Нигә шуны куып чыгармыйсыз, ә? Валлаһи дип әйтәм, йортыгызга әллә нинди бәлаләр китерү бар. Сездән булмады инде, үзем башлап җибәрим әле. Кызым, зинһар кирәкми, Алла сакласын, аның теленә юлыксаң, әллә ниләр ишетерсең. Әнкәй, самавырың суынып беткән ич. Нишләп суынсын? Әле генә эчтек ләбаса. Ышанмасаң, тотып кара, боз кебек. Ярый инде, килен. Ни булганын ясап эчәрсең. Әй, самавырың җырлап утырмагач, чәйнең тәме буламы? Тәмләп эчәсең килсә, биләмдә йөрмиләр аны. Кызым, кирәкми. Йөрсәм, Сиңа ни калган? Нигә кысыласың? Нигә кысылмаска? Әллә сиңа алар өстерәпкәме? Нигә аларны йөртәсең? Кызым, кирәкми, талашма. Тик кенә тор, әни, тик кенә тор. Җитәр инде, ул кәнтәйнең кубызына бик күп биеп тордыгыз. Хәзер юл куймам. Курыктым, өркеттең, чәнчә бармагымны селкеттең. Алар юаш. Алар урынында мин булсам, сине күптән инде пумала белән куып чыгарган булыр идем. Кирәкми. Тик кенә тор, әни, тик кенә тор. Җитәр инде, ул кәнтәйне кубызына бик күп биеп тордыгыз. Хәзер юл куймам. Кызым. Бик исем китте, куркыттың, чәнчә бармагымны селкеттең. Әйтәм бит, алар юаш дип. Әйтәм бит. Мин сине күптән инде пумала белән куып чыгарган булыр идем. Бер көн дә тормыйм, өлешемне генә бирсеннәр. Нинди өлеш? Безнең йортта синең ни хакың бар? 8 ел хезмәт иттем, Мирхәйдәрнең өлеше бар. Җәй кыш дип тормадык, кара тиребезне агызып эшләдек. Килен. Ярты байлык минеке. Әстәгъфирулла, килен. Ничек инде ул ярты байлык синеке? Кызым, кирәкми. Ә Миргали абыйның өлеше кая? Ул үз гомерен Зимагурдан кайтмады, аннан соң каторжанга өлеш чыгармыйлар. Нургалине кая куясың? Килен. Аның инде күптән хакы юк. Егет булганчы мәдрәсәдә, аннан урыс авылында, аннан солдатта. Минем өлешем кая? Кызым, кирәкми. Синең үгезең үлгән, уртагың аерылган, тиешлесен артыңнан төяп илттек. Оялмыйча әллә өлеш сорар идеңме? Килен. Нигә сорамаска? Инәмне дә калдырмыйм. Гөлчирә өлешен дә берәүгә дә бирмим. Шәригать буенча кыз туганының өлеше кыз туганына тия ди, белдеңме? Кызым, нишлисез сез? Без бит әле үлмәгән. Нигә безнең йортны бүләсез? Бирделәр бит сиңа ярты байлыкны. Бирмени. Тфу! Менә мә! Кызым, кирәкми. Яхшылык белән бирмәсәгез, Килен. суд аркылы даулап алырмын. Ичмасам каршымнан эчәгеләреңез кибеп агыздырмам. Тырнагыңны гына тидереп кара. Нәселегез белән Себердә чегетермен. Туктадым, килмешәк. Валлаһи дип әйтәм, җиргә салып кисәрмен. Кулың кыскарак. Кыскаракмы? Кыскарак. Кыскаракмы? Кыскарак. Килен. Кыскарак. Кыскарак. Килен. Әстәгъфирулла, Ходаем, нишлисез? Килен. Кызым, Мөршидә. Минем үземдә яңадан кабатланып кергән төшләр була. Гүя мин ялангач килеш, кеше белән тулы урамнан барам. Һәм минем алай икәнемне берәү дә абайламый. Хәтта үземнең дә исем китми. Бер заманны кинәт бар да миңа төбәләләр. Һәм мин алардан качарга теләп, шашар дәрәҗәдә чабарга тотынам. Мин чабам, ә алар һаман минем арттан. Мин чабам, алар һаман, һаман минем арттан. Мин больницада аңыма килдем. Һәм минем булачак балам шунда һәлак булган. Тормыш минем өчен ямен югалтты. Тирә-ягымны бушлык каплады. Ә үзем бу коточкыч вакыйгадан соң пошынмый торган каты табигатьле кешегә әйләнә бардым. Минем һич нәрсәгә исем китми иде. Карак булып китәмме мин, фахишә булып китәмме, минем өчен барыбер иде. Ләкин мин тагын аңа кайттым. Барыбер, кайчан да булса ул миннән туячак, әнием дә үлеп китәчәк һәм мин тагын япа-ялгызым торып калачакмын. Балаларым булмаячак минем. Тыңлап торуыгыз өчен рәхмәт. Инде китсәгез дә ярый. Никтер калтыранам, күңелем шомлана. Мин ут белән су арасында. Үзем куркам, аякларым һаман анда тарта. Я Тәңрем Алла, изге юлдашым бул. Нәрсә көтәсең мине? Очмакмы? Әллә табугымы? Энҗесен. Син исә. Исә. Энҗе. Гали бәгырь. Я Хода. Исән. Исән, нинди куаныч без тагын бергә. Я Хода. Син бер дә үзгәрмәгәнсең. Шулай ук син дә. Күзләрең, чәчләрең, Юк. тавышың. Син бераз үзгәргәнсең. Элеккегә караганда аз гына кырысрак, усалрак, чибәррәк. Энҗе бикә, Хаҗибәк хатыны. Кирәкми. Аның исемен телгә дә аласы булма. Гафу ит, минем дә аның исемен телгә аласым килми. Ләкин бит шулай да онытып та булмый. Без аны онытыйк. Онытыйк, Гали бәгырем. Онытыйк дисеңме? Әйе. Алай булгач, сине дә, синең Энҗе бикә булуыңны да онытыргамы? Кирәкми. Алай әйтмә. Яхшы, онытыйк. Онытыйк. Ләкин шулай да сиңа кем дип дәшәргә соң? Энҗе. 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 Мин бит дигәндә читтә иң авыр, иң кыен чакларымда сине уйлап юандым. Йөрәк ярсуларымны басар өчен озын төннәремне кыйсса язып уздырдым. Шунда бит мин сине тиңсез Зөләйха итеп сурәтләдем. Бөтен Болгарда син иң атаклы шагыйрь. Минем өчен Зөләйха белән Энҗе икесе бер кеше булып тоелды. Син әллә ничек аңлаешсыз итеп сөйләшәсең, Гали бәгърем. Юк. Миңа хәзер барысы да аңлашылды кебек. Кирәкми. Алай сөйләнмә. Кинәт минем күзләрем ачылып китте. Энҗе белән Зөләйханы бутап мин бик каты ялгышканмын. Зөләйха ул саф, турылыклы. Зөләйха? Минем ниндидер Зөләйха буласым да килми. Минем фәкать Энҗе генә буласым килә. Юк инде, син Энҗе генә була алмыйсың. Син Энҗе бикә. Ник килдең монда? Синең яныңа мин илче булып килдем. Әйтеп кара, ник кертмиләр безне ханбалыкка? Агаң Хаҗибәк кертми. Кыпчаклардан курка. Керсәләр, таларга, көчләргә тотынырлар, ди. Кыпчаклар миңа буйсына, мин берни дә талауга, көчләүгә юл куймаячакмын, беләме шуны Хаҗибәк? Гали бәгырем, шулай итеп син мине аз гына гына булса да яратмыйсыңмыни? Син илче. Сүзеңне сөйләп бетер. Мин сине коткарырга килдем. Кемнән? Үлемнән. Үлемнән? Агаң Хаҗибәк сине юк итмәкче була. Ул мине бер тапкыр юк итмәкче булды инде. Ул чагында нибары минем 14 кешем бар иде. Хәзер минем 40 меңгә якын чирүем бар. Юк итеп карасын Гали бәгырем, сиңа хәзер үк ни дә булса эшләргә кирәк. Әйтеп кара, нишләргә? Теләсәң хәзер үк. Таң атканчы ул ханбалыкка бәреп керә аласың. Хаҗибәк өлгергәнче аның үзен юк итәргә кирәк. Капка каравылы минем яклы, мин аларын сатып алдым. Кара аны, тәхеткә юл ачык. Йоклап кала күрмә. Димәк, син миңа тәхет ачкычын алып килдең. Мин мәңгегә синең белән, Гали. Мин ханның, Болгарның җир-суларын арттыру өчен чит халыклар белән сугыштым. Мин ханның, Болгарның иминлеген саклап, чит халыкларга каршы яу чаптым. Ләкин мин беркайчан да болгарларны болгарларга каршы алып бармадым. Агамның, атамның, башка болгар туганнарымның канлы мәетләре аша мин тәхеткә атласам, исән калганнар, мин үтерткән болгарларның ата-аналары, бөтен ил халкы миңа нинди күз белән карар? Намус, вөҗдан дигәндә син һәрвакытта да талымчан булдың. Хәзер сайланып торыр чак түгел. Я ул, я син. Миңа тәхеткә син кирәк, Гали, син! Канга буялачак тәхеттән мин баш тартам, Энҗе бикә! Шулай итеп, син миннән, Энҗедән баш тартасыңмыни? Мин бары тик Зөләйхадан гына. Энҗе дә, тәхет тә, агаң